Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Милләт язмышы, аның үткәне, бүгенгесе, киләчәге, буларның барысы да безнең тапшыруда. Бүген безнең программада Габдулла Тукай премиясенә дәгъва кылучылар белән очрашу. Бүген очрашуга килгән кешеләрнең һәммәсе минем имамым Камил, Музейны, Тукайны хөрмәт иткән кешеләр. Коръәнне Брайл шрифында укучы Хадиджа Амирова белән таныштырырбыз. Не надо падать духом. Нужно из каждого плохого найти хорошее. Екатеринбургта татар ашлары көннәре. Киләчәктә, Алла бирсә, шит җирләрдә дә татар ашлары үзенең данын югалтмас, халкыбызны тагында данлар. Аның кулларыннан гөлләр тама. Казакъстаннан Рәхимә Мөхәммәдиярова белән таныштырырбыз. Мин үзем бик бәхетле жан дип үземне саныйм. Әбиләрем инде үзләренең белгәннәрен безгә күрсәтеп үстерделәр. Үзбәкстанның татар иҗтимагый мәдәни үзәгенә 30 ел. Кояшлы Үзбәкстанда 130дан артык милләт бергәләшеп күңел белән яши. Бүген Кояшлы Үзбәкстан башкаласында күңелле, мәртәбәле бәйрәм билгеләп үтелә. Ташкент шәһәренең татар мәдәни үзәгенең оешуына һәм нәтиҗәле эшчәнлегенә 30 ел. Бүгенге бәйрәм концертына илебезнең төрле почмагыннан милләттәшләребез генә түгел, Татарстаннан да мөхтәрәм кунаклар килде. Үзбәкстанда безнең иң зур яшәгән татарлар. Алар 300 меңнән артык. Шуңа күрә менә аларны берләштерү өчен безнең күп кенә шәһәрләрдә Үзбәкстанда инде безнең үзәкләр бар. Менә Ташкентта булган үзәк ул иң зуры, иң тарихлысы. Шуңа күрә менә бу үзәкләр безне берләштереп, сөйләштереп, аңлатып, яңадан бер кат үзебезнең тарихыбызга кайтып, киләчәккә балаларыбызга, оныкларга татар милләте булып калыр өчен зур өмет бирә. Шора Башкаланың Төркистан сараенда узды. Кичә дәвамында бәйрәм кунаклары үзәккә һәм аның әгъзаларына туган телне һәм мәдәниятне саклап калу һәм үстерүгә куелган күп еллык нәтиҗәле хезмәте өчен иң җылы теләкләрен һәм рәхмәт сүзләрен җиткерделәр. Бүген бик зур тәдбир, безнең татарлар өчен бик зур концерт биреләчәк. Biz bik sağınabız özümüzün medeniyetimizni, özümüzün yıllarını, biyularını kurasımız kile. Şunlardan göre bik sağınıp, bik kursançılık bilen kilemiz. Tatar üzerinin işçilerine, artistlarına bik zor rahmet. Şimdi bizden hürmet edip, şimdi zor bayramlar kırgan için. Татар үзәген 30 еллыгы белән котлыйбыз. Татар үзәгенә иҗади уңышлар, иминлек, күңелле чаралар һәм нәтиҗәләр телибез. Концерт программасы бик бай иде. Җырлы татар артистлары һәм ансамбльләре чыгышы. Васил Шәхразиевның чыгышы барлык кунаклар өчен көтелмәгән һәм аеруча күңелле бүләк булды. Ул бөтен зал белән бергә милләттәшләребезнең яраткан күбәләгем җырын башкарды. Bütünübüzni de bugünkü bayram bilen kutlayayım. Benim bütün tilagim şu Tatar üzerine bir demlik bulsun. Şu motor Yeşil Özbekistan'da, Koyaşlı Özbekistan'da birleşip 130'dan artık millet birleşip күңел белән яшик. Кичә кунаклары өчен төп бүләк булып Татарстан артистларының чыгышы иде. Айдар Галимов, Зәйнәп Фәрхетдинова, Ришат Тухватуллин, Булат Хисамов. Яраткан җырларын ишеткәч, күпләр урыннарыннан торып бии дә башладылар. Бәйрәм кичәсе милләтебезнең гимнына әверелгән туган тел җырын башкару белән тамамланды. Сәрвиназ Кәримова, Татарлар, Ташкент, Үзбәкстан Республикасы. Апрель татар халкы өчен кадерле ай. Ул Габдулла Тукай исеме белән бәйле. Бу көннәрдә милләтебезгә хезмәт иткән шәхесләрне дә барлыйлар, бүләклиләр. Быел Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясенә 19 кеше дәгъва кыла. Араларында шагыйрьләр, рәссам, сынчы, архитектор, тарихчы һәм фотографлар бар. Намзәтләр исемлегенә 3 театр коллективы да кертелгән. Бу көннәрдә алар төрле чараларда катнаша, тамашачы белән очраша. Тулырак киләсе видео язмада. Тәрәзәсе дә булмаган Столыпин вагоннарына тутырдылар да бикләп куйдылар.
Тукай премиясына дәгъва кылучылар арасында Ояз Гыйләҗев исемендәге Чаллы татар дәүләт драма театрының Рауил Сабыр пьесасы буенча Абага алмасы ачы була спектакле. Әсәрне Чаллы театрына нигез салучы режиссер Фаил Ибраһимов куйган. Дәүләт бүләгенә автор, режиссер һәм шулай ук төп рольне башкаручы артист Рафил Сәгъдуллин тәкъдим ителә. Bir cümle белән генә әйткәндә, 86 яшьлек сугыш ветеранының 86 яшендә беренче тапкыр паспорт алуы турында. Спектакль сугыш газаплары, сугыш афәтләре турында, гөнаһсызга рәнҗетелгән кешеләр турында һәм безнең ни кызганыч безнең тирәбездә булган менә шул гөнаһсыз кешеләрне рәнҗетергә әзер торучы кешеләр турында. Котышкыч темалар һәм ни гаҗәбе һәм кызыгы шунда спектакль бүгенге көндә дә актуальлыгын югалтмый. Спектакль беренче тапкыр 2010 елда куела һәм озак еллар уйнала. Ә инде узган ел яңа бинага күчкәч, аны яңартып сәхнәләштерәләр. Чаллы театрыннан 2 намзәт Шамил Идиятуллинның әсәре буенча Шәһәр нокта Брежнев спектаклен Татар яшьләре форумы тәкъдим иткән. 1990 елларны яктыртса да, темасы бүген дә актуаль. Ата-ананың гел эштә булуы, балага игътибар җитмәве. Дәүләт бүләгенә тулы бер төркем автор, режиссер, тәрҗемәче актерлар дәгъва кыла. Иң беренчедән менә бу зур шәхесләр арасында, шушы мәртәбәле кешеләр арасында номинант булуы да зур бәхет. Киләчәктә менә шушы кешеләр белән bir ай буе номинантлар исемендә йөрдем дип горурланып әйтерлек тә була. Менә шунысы да зур куаныч, зур бәхеткә ия. Бу кешенең тормышында бер генә тапкыр бирелә торган әйберләрнең берседер дип уйлыйм. Шуңа күрә без бик бәхетле. Быел нәбзәтләр арасында 4 театр Әлиф берләшмәсенең исеме Габдулла Тукай белән бәйле. Туган тел шигыре нәкъ менә Әлиф хәрефе белән башлана. Берләшмә инде бер спектакль өчен алтын битлек премиясын алырга һәм чит илләрдә Париж, Румыния, Мексика, Алжир, Япониядә эшләп өлгерде. Һәр куелышлары татар халкының язмышы һәм яшәеше турында. Әллүки дигән опера чыккан иде, аны без эшләгән идек хәрефләр белән инде, шуфраклар белән. Ни өчен? Чөнки кайбер күпкенә хәзер кешеләр татар телен аңламый да, сөйләшми дә. Безнең өчен аңламаган, сөйләшмәгән кеше, үз телендә сөйләшмәгән, ул үзе дә бер гарипкә әйләнә. Үзенең мәдәниятен аңламый, телен дә аңламый. Шуңа күрә ул безнең икенче спектакль булган иде, һәм башка спектакльләр инде. Серле йөрәк, гармон уйныйгалы дуслар, ялгыз көймә кебек танылган җырлар авторы, композитор Риф Гатауллин да быел нәбзәтләр арасында. Ул Тукай премиясына 2 музыкаль җыентыгы белән дәгъва кыла. Беренчесе 2014 елда чыккан, анда күп кенә җырчылар тарафыннан башкарылган җырлар тупланган. Икенчесе 2018 елда дөнья күрә. Бала чакның җырлы мизгелләре китабында татар балалары өчен язылган композицияләр. Ә бу инде телне саклау, милләтне күтәрү өчендә иң кирәкле хезмәтләрнең берсе. Замана бик күп үзгәрде. Беренчедән хәзер төрле яклардан музыка агылып тора. Чит ил музыкалары бик күп, чит ил телләр бик күп. Балалар гел TikToklарда утыра, төрле телефоннарда. Шуңа күрә әгәр дә без үзебезнең чын мәгънәсендә татар кием яза алмыйбыз икән, анда инде бала омтылмый. Ә балага шушы ки тигәнәк кебек ябышырга тиеш. Ул шуннан соң гына шушы кигә омтыла. Һәм шушы ки аркылы сүзгә дә омтыла. Тукай премиясына быел фотограф Рифкат Якупов та дәгъва кыла. Милли фото сәнгатенә керткән өлеше өчен тәкъдим ителгән. Татар халкының йөзен, көн күрешен ул заманында дөньяның төрле илләрендәге күргәзмә залларында да күрсәткән. Мин рус мөхитендә үстем. Үземнең татарлыгымны бик соң сизә башладым. 27 яшемдә генә мин беренче тапкыр Гатский поляна бер татар авылына эләктем. Уртак Шул дигән авыл. Беренче тапкыр Сабантуйны күрдем анда. Шул хәтле бөтенләй танылмаган, белмәгән татар дөньясы, татар мирасы менә бер атна арасында минем күз алдымда ачылды. Шуннан соң инде мин үземә карар кылдым. Мин иҗатымда
татарларны гына төшерергә тырышырмын. Безнең дөньяны. Шуннан соң Рифкат Якупов татарларны Татарстанда, Кырым, Әстерхан, Уралда, Себердә төшергән, үзлегеннән татарча өйрәнгән. Гомумән дәүләт бүләгенә намзәтләр нигездә милли җанлы шәхесләр. Үзем Актаныш янынан булгач, татарлыгым андай туганнан ук иде. Шуңа эштә теләсәм теләмәсәм дә татарлык ягы инде чагылып чыга иде. Һәр бер эштә ничектер тырышасың, башкача булмасын дип, башка милләтчә булмасын дип. Күбәнкә шәһәре, яңа шәһәр, яшь шәһәр, әлбит күп төзелә. Активлык та күп кирәк. Шуңа уйлаптан бик уңайлык. Туры килде, эштә күп, заказдар күп, архитекторлар да аз бу шәһәрдә. Шуңа эшләрем Аллага шөкер байтак кына җыелды. Быел Тукай премиясына намзәтләр арасында 6 язучы, 4 театр, 3 рәссам, 2 музыкант, 2 галим, 1 хореограф, 1 фотограф. Тукай музеенда алар белән тамашачыны таныштыру традицияга керде. Ә лауреатларны исә 26 апрельдә хәбәр итәчәкләр. Илгир Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз программабызның 2нче өлешендә. Коръәнне Брайл шрифында укучы Хадиджа Амирова белән таныштырырбыз. Не надо падать духом. Нужно из каждого плохого найти хорошее. Екатеринбургта татар ашлары көннәре. Киләчәктә, Алла бирсә, шит җирләрдә дә татар ашлары үзенең данын югалтмас, халкыбызны тагында данлар. Аның кулларыннан гөлләр тама. Казакъстаннан Рәхимә Мөхәммәдиярова белән таныштырырбыз. Мин үзем бик бәхетле жан дип үземне саныйм. Әбиләрем инде үзләренең белгәннәрен безгә күрсәтеп үстерделәр. Дәвам итәбез. Күрү мөмкинлеге шикле булса да, ул тулы канлы тормыш алып бара. Брайл шрифтында укырга, язарга өйрәнә, медицина өлкәсендә белем ала. Әле моның белән генә дә шикләнми, төрле илләргә сәяхәт кыла. Сүз Хадиджа Амирова турында. 10 ел элек ислам динен кабул итә ул, 2015 елда Кисловодск шәһәреннән Казанга күченә. Гадәти булмаган Хадиджа Амирова тормышы турында Миләүшә Фәтхетдинова видеоязмасында. Я русская, приняла ислам, когда мне было 60 лет. Приняла добровольно, никто меня не заставлял, не приневоливал. Для меня это есть самое главное сейчас. Язмыштан узмыш юк диләр. Тик тормыш сынаулары һәр кешенең үзенеке. Иң мөһиме бирешмәскә һәм югалып калмаска. Әлеге вакытта Биектауда гомер итүче Хадиша ханым моңа дәлил. Напарник мой был мусульманин, постоянно мне рассказывал обо всем. В Турции была в голубой мечети, там женщины молились. И вообще слушала я азан, и меня поражала дисциплина этой веры. Казанда урнашкан ердә мәчете аның тормышында бик зур роль уйный. Переехала в Казань, когда приняла ислам, потому что здесь мечеть Ярдам. В этой мечети я сначала год ездила туда-сюда, в мечеть да обратно в Кисловодск, мечеть да обратно в Кисловодск. А потом сказала, да что ж такое, сколько же я буду ездить. И переехала совсем. Ул Брайль шрифтында укый һәм яза белә. Брайль шрифты сукыр яки начар күрүчеләр өчен 1824 елда 15 яшьлек француз яшүсмер Луи Брайль тарафыннан уйлап табылган рельефлы нокталы тактиль шрифт. Алиф лям ра тилька аятуль китаби хаким. В Казани на Серова 3 существует библиотека, специальная для незрячих людей всего Татарстана. Там имеется художественная литература, немножко ислама литература и учебники. Ураза айы аның өчен бик мөһим. Хвала Аллаху, я очень хорошо себя чувствую, держу уразу, можно сказать, совершенно спокойно. Машаллах, без всяких проблем.
и делаю таравих ежедневно. Күрү мөмкинлеге шикле булса да, ул барлык үй эшен үзе башкара. Я картошечку вот так пополам ее разрежу быстренько. Ну, быстренько, не быстренько, но разрезаю, чтобы чистить было удобнее. Тогда я по всей вот так вот, смотрите, вот так вот чищу. То есть пальчиком прижимаю, чтобы она не болталась нигде. Где ямочка, там я захватываю побольше. Картошка получается почти чистенькой. Вот, пожалуйста. Я грамотная женщина. У меня среднее образование и среднемедицинское образование. Я ездила, училась собирать бисер. Вот цветочки на столе. А это называется французское плетение. То есть берется такая проволочка, а потом сгибается она, и вот так получаются листочки. У меня много было. Розы я плела, много всего. Но отдала в мечеть, а дети там теперь занимаются бисером. Монда үзе өчен яхшы һәм ышанычлы иптәшләр таба. Күршеләрем һәр вакыт ярдәмгә килеп тора, ди Хәдичә ханым. Алар да аның белән соклана. Это человек, который хочет жить полноценной жизнью и не зависит ни от кого. А вот она именно хочет, чтобы у нее было все было в идеале. У нее везде всегда чистота и порядок. Не надо падать духом. Нужно из каждого плохого найти хорошее. Хәдичә Әмировага иминлек, исәнлек, саулык, күңел тынычлыгын теләп калабыз. Миләүшә Фатхетдинова, Татарлар, Бөектау районы, Татарстан Республикасы. Рамазан шәриф айы ул безнең тәнебезне паклый, әтигендә менә физиологияны, кан юлларын, башка әгъзаларны, бауырларны, биерләрне, бу безнең өчен бик нык кирәк. Шулай ук Рамазан шәриф айы безнең җаныбызны, рухиятебезне паклый, чөнки ул үзенә бер күрә безне тәртипкә сала торган бер ай инде, 11 айга бит инде без күп хаталар да кылабыз, гынахлар да кылабыз. Менә бу бер чистарны, бер тәртипкә керә торган ай булып санала. Шуңа күрә ул безнең дәрәҗәләребезне күтәреп, иманнарыбызны арттырып, тәкъвалыкка ирештерә торган Коръән айы, көндезләрен тотабыз ураза, төннәрен намазларга басабыз. Гомумән бу кешелек дөньясы өчен бәхетле булсыннар дип, тормышлары хәерле, сәламәт, иминле, иманлы булсыннар дип Аллаһ Тәгалә бу айны безгә биргән. 2022 ел Урал татарлары өчен юбилейларга бик бай. Күптән түгел генә биредә Урал сандугачы яшь башкаручылар бәйгесенең 15 еллыгын билгеләп үттеләр. Свердлауның Саф Шишмә өлкә газетасы тиздән үзенең 20 еллыгын бәйрәм итәчәк. ТНВның Уралдагы корпунктта эшли башлаганга 15 ел. Бәйрәм арты бәйрәм дисәң ялгыш булмас. Шушы көннәрдә Екатеринбургта 10-нчы тапкыр Татар халык ашлары фестивале үткәрелде. Киләсе видеоязма шул хакта. Татарстан Республикасының Свердлау өлкәсендәге даими вәкиллеге тәкъдиме белән 2012 елдан башлап Свердловскида Татар ашлары көне уздырыла. Урта Урал төбәгендә бу чара истәлекле вакыйгалар рәтендә урын алды һәм башка милли оешмалар өчен үрнәк булып тора. Чөнки анда төрле милләт вәкилләре бик теләп катнаша. Башка милләтләрнең тырыша безнең кухня серләренә төшенүләре һәм аларның тырышып әзерләүләре һәм шуны әзерләгән вакытта халыкның тарихын өйрәнеп, аны җиткерергә тырышулары бу бит инде менә искиткеч әйбер. Моны сүз белән генә аңлатып булмый, бу безнең эшебезнең юкка түгеллеген аңлата. Мин инде ышанам, киләчәктә Алла бирсә, чит җирләрдә дә татар ашлары үзенең данын югалтмас, халкыбызны тагын да данлар һәм татар ашларыннан торган ашханәләр, кафелар булыр дип ышанып калам инде һәм тагын да безнең халкыбызның даны яракларга яңгырасын. Татар ашлары юбилей фестиваленең быелгы исеме Әбием аш су серләре дип атала.
Хуҗабикәләр һәм кызыксынучылар өчен аерым бер номинация игълан ителде. Татар ашларының күплелеген һәм байлыгын Свердловск өлкәсенең 5 шәһәреннән килгән ханымнар һәм әбиләр тәкъдим итте. Мәсәлән, татар ашлары көненә Серов шәһәреннән килүче әби-апалар бу бәйгегә ризыкларын кичтән хәзерләп килгәннәр, ә юлга төнге 3-тә чыкканнар. Бу шарага, конкурс, фестивальгә без килдек беренче мәртәбә. Безнең Серов студентлары Розалия Кутусовна җитәкләвендә елдан-ел катнашып торалар иде. Без алардан үрнәк алып, быел катнашырга тырышабыз. Татар ашлары бәйгесенә кунак һәм жюри әгъзалары буларак Казаннан һәр вакыт кунаклар килә. Танылган татар рестораторы Резида Хусаинова тутырылган тавык әзерләү буенча 2016 елда мастер-класс күрсәтеп киткән иде инде. Быел исә ул катнашучыларга иң тәмле гөбәдия пешерү серләрен ачты. Аның бу остаханәсе күпләрне үзенә җәлеп итте. Киләчәктә дә бу бәйгеләрне онытмагыз, шулай чакырып торыгыз. Без килербез. Менә инде гөбәдияне күрсәттек, икенче зур бәлешләрне дә, кечкенә итеп пешмакларны да ясарга насыйп итсен. Әлеге бәйрәм өстәле әлбәттә татар җырларыннан башка үтмәде. Екатеринбургта 10 ел дәвамында дәвам иткән фестивальнең бу төп атрибуты да. Кунакларның күңел ачуы катнашучыларның кәефен җирле үзешчән сәнгать коллективлары күтәрде. Әлфия Габдушева, Инсаф Абдулла, Татарлар, Екатеринбург. Хәзер без сезне Казакстанда гомер итүче кул эшләре остасы Рәхимә Мөхәммәдиярова белән таныштырырбыз. Андый кешеләр турында аның кулларыннан гөлләр тама диләр безнең халыкта. Рәхимә Мөхәммәдиярова кечкенәдән иҗат белән шөгыльләнә. Иске әйберләргә яңа тормыш бирә. Сүз Әдилә Төхбәтовага. Казакстанда кул эшләре осталары күп, шундый һөнәрияләрнең берсе Актүбә шәһәрендә яши. Рәхимә Мөхәммәдиярова декоратив гамәли сәнгать белән шөгыльләнә. Кул эшләренә мәхәббәт әнием һәм әбием тәрбияләде, ди кул остасы. Туктап китсәк, инде мин үзем бик бәхетле җан дип үземне саныйм. Чөнки мин ике әби арасында үстем, ике әбиемдә дә өлкән онык булам, апайлар арасында, туганнар арасында. Әбиләрем инде әниләремнең әнисе, үзләренең белгәннәрен безгә күрсәтеп үстерделәр. Бер әбием бик яхшы бәйли тергән иде, сугыш вакытларында, кыен вакытларда шәлләр күп бәйләгәннәр, журналистлар, биялиләр. Икенче әбием ул күбрәк тегергә инде кулчан булды. Ике әбидән дә менә әзрәк үрнәкләрне алып өйрәндек инде. Әйтеп үстерткәннәре бар әйберне әрәм итмәгез дип. Әбиләрнең сүзләрен искә алып, ул иске кул астында яткан әйберләрне кулланып, шулай ук заманча материаллардан кызыклы, гаҗәеп матур эшләнмәләр тудыра. Шуны да билгеләп үтәсе килә, Рәхимә ханым төсләрне уңышлы сайлый. Эшләренең барысы да бик матур килеп чыга. Кайберләрен дусларына, якыннарына бүләк итә ул. Рәхимә ханым үз шөгылен ташларга җыенмый, киресенчә бу юнәлештә камилләшә генә бара. Төрле бәйгеләрдә һәм күргәзмәләрдә катнаша. Күптән түгел бөтен дөнья татар конгрессынан оста куллар бәйгесе җиңүче булды. Менә бу шәйникләрне капларга, бу безнең бәлешләрне, менә инде менә шәйник кастрюльләребезне тутырга канча вакыт әзерләргә китте дисәк, бер кичне утырып эшләп чыгардым инде. Кул остасы Рәхимә ханымга иҗади илһам һәм яңадан-яңа кызыклы кул эшенмәләр ясау телибез. Әдилә Төхбәтова, Татарлар, Актүбә шәһәре, Казакстан. Бүгенгә менә шулар, иртәгә дә татарлар тапшыруын карамыйча калмагыз. Исән сау булыгыз.